Исәмі Сычалы телеканалында яңалыклар вақты, студияда Румил Карамиев. Бүгінгі программаның төп темалары. 17:03 шерті қаршындағы тротуарға темір бағаналар отыртқанlar. Мұның оңай һәм тискәре якларын Гүзәл Шихапова ачыклады. 3 ай буена суд приставлары шәһәрдәшнең пенсиясын тотып кала. Бу хакта ул үзе күптән түгел генә белде. Бурыч кайтаруның бу юлы законлымы? Җавап безнең сюжетта. Быел 7 җир асты юлы төзекләндерергә тиеш. Әлегә эш бер урында, мәктәп тукталышы янында кайный. Ремонт барышы белән хәбәрчебез кызыксынды. ДЦП диагнозы куелган 25 нәни шәһәрдәшебез диңгез буенда тернәкләндерү курсы үтәчәк. Алар бүген Евпаторияга китте. Балаларны затуда Ләйсән Ханова катнашты. 17:03 йорты каршындагы тротуарга темир турбалар утыртып куйганнар. Алар йортның буеннан буена сузылган шундый юл белән парковкалар проблемасын хәл итәргә телиләр. Бу хакта бу яңалыкка карата шәһәрдәшләрнең фикере төрле. Баганалар урнаштырганга әле бер атна вакыт та узмады. Алар кемгә ярдәм итте, кемгә кирисенчә комачаулый? Хәбәрчебез ачыклады. Ни скоро, ни пожарно, ни проют, конечно. А что не конечно-то? Да вот для бабушек это и поставили, наверное, столбцы. Әлеге темир турбалар 17:03 йортында яшәүчеләр арасында каршылыклы фикерләр уятты. Аларны машиналар тротуарга менмәсен өчен урнаштырганнар. Турбаларның озынлыгы 30 см чамасы. Шулай да автомобиль йөртүчеләр өчен алар каршылык тудыра. Бирдә һәр чак шул проблема. Баланы бакчага илткәндә машина куярга урын юк. Бу турбалар яхшы дип саныйм, чөнки еш кына җәяүләрнең тротуардан уза алмаганын күрә идем. Аеруча да кышын кар күп булганда. Бу көннәрдә генә велосипедта барган бала шул турба өстенә егылып башын җәрәхәтләгән. Шуңа күрә кайбер ата-аналар бу турбаларны урнаштыруга каршы. Караңгыда баганалар бөтенләй күренми, абынып егылу мөмкинлеге зур диялар. Ни машины не поставить. Не то, что машину не поставить, когда... Машина куеп булмау ул бер проблема. Ә менә каршыга икенче транспорт чыкса, юл биреп булмый. Шуңа күрә машинаны еракта калдырырга туры килә. Бирдә бакчада якында гына. Балалар өчен куркыныч. Алар бит аяк астына карап йөрми егылырга мөмкиннәр. Әлеге турбаларны яклап чыгучылар да бар. Шәһәрдәшләр инде бер атнага якын тротуарда иркенләп йөрибез ди. Столбики сделали, так это вообще замечательно. То, что... Бу баганалар булу бик яхшы, алайса сумка белән дә, коляскалар белән дә узып булмый иде. Балалар өчен бик куркалар икән, күз кулак булсыннар. Темир турбаларны Ремжилстрой идарә итүче оешма утырткан. 17-нче мәхәлләдә янгын сүндерү машиналары да үтеп булмаслык дәрәҗәдә транспорт юлны каплап торган. На каждом заседании, которое я собираюсь, Һәр утырыш сайын йорт өчен җаваплылар парковкалар проблемасын күтәрә иде. Миңа калса, бу йорт янында проблема уңай хәл ителде. Машиналар өчендә каршылыклар күрмим. Йөк бушатучылар теләгән очракта тротуарга якын килә ала. Баганалар арасы 3 метр тирәсе. Әгәр 17:03 йорты каршындагы турбалар парковкалар проблемасын хәл итәргә ярдәм итсә, бу тәҗрибәне киләчәктә дә кулланырга телиләр. Чиратта 17:04, 17:01 йортлары. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, яңалыклар. 3 көн içinde балалар катнашында 3 юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Беренче очрак 15 майда булды. Шунсын әйтергә кирәк, нәкъ бу көннән бөтен Россия күләмендә игътибар балалар акциясына старт бирелде. Ул махсус укучыларның каникуллары алдыннан оештырыла. Ел башыннан балалар катнашында 29 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Узган ел белән чагыштырганда бу сан күбрәк. ИХУД инспекторлары шунсын ассызыклый, күпчелек аварияларда балалар үзләре түгел, нәкъ менә өлкәннәр гаепле. Ялларда булган хәрәкәтләрдә дә машина йөртүчеләр тизлек режимын сакламаган. Зыян күргән балаларның барысы да ашыгыч медицина хастаханәсенә җибәрелде. В одном ребенок переходил проезжую часть уже подросткового возраста. Беренче очракта яшүсмер җәяүлеләр сукмагы аша үткән. Юл участогы туры көн якты иде. Идарә ителми торган җәяүлеләр сукмагына якынлашканда, әлбәттә машина йөртүче тизлеген киметергә тиеш иде. Нәтиҗәдә бала күп санлы җәрәхәтләр, сынулар алды. Җәй алдыннан шундый хәл. Бала гаилә өчен бик авыр әлбәттә. Алданған өлешчеләр Яшлек микрорайонында коллектор төзелеше төгәлләнүен көтә. Коллектор булмау сәбәпле 65:04 һәм 65:10 йортлары кулланышка тапшырыла алмый. Исегезгә төшерәм, Яшлек микрорайонында фонд компаниясе тарафыннан төзелүче йортлар хәтта республика җитәкчесе контролендә. Бүген коллекторны төзеп бетерү өчен яңа инвестор тарафыннан 20 миллион сум акча бүленгән.
Предыдущий застройщик, который не... Бүгін үшін сыфатлы башқармаған подряд ұйышмасы түзіліштен шетләштірілді. Хәзір анда темп ұйышмасы эшли. Ең проблемалы участкасын алған 12, 13 һәм 14 кыюларына 20 майга кадәр төгәлләү планлаштырыла. Параллель рәвештә йортлар төзелешен яңарту буенча да эш бара. Бүген хакимиятта җир участоклары бүлү хисабына бирегә яңа инвесторлар җәлеп итү белән шөгыльләнә. Күз уңында Чаллыдагы Дамкор һәм Ижаудагы төзелеш компаниялары. Коммуналь хезмәтләр өчен бурычы пенсиядән тотып калалар. Инде 3 ай буена суд приставлары шәһәрдәшнең исәп-хисап счетыннан пенсиясенең берлешен алып кала. Бу хакта пенсионер үзе күптән түгел генә белгән. Аның Жилкомсервис идарә итү компаниясына 20 мең сумга якын бурычы бар. Ират безнең телекомпанияның Койнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Ул коммуналчыларның гамәленең законлымы юкмы икәнен белергә тели. Имеет ли право арестовывать пенсию, потому что это мой единственный доход. Үндеу шәрәттен Игорь Васильевич пенсиясының яртысын гына ала. Суд приставлары шәһәрдәшкә бернинди аңлатма бирмичә, аның бердән бер кирим чыганлыгының 50%-на арест салган. Ират урын өстеннән тормый, аяклары авырта, шуңа күрә проблеманы мөстәкыйль шиша алмый. Бурычы булганнарның миллигенә яисә эш хакына арест салуның Чаллыда беренче очрагы түгел. Я так думаю, наверное, счет долго. Бурычым барлыгы аркасында пенсиянең тулы суммасын ала алмыймдыр инде. Тик әлеге эшне минсез караганнар, миндә суд карары да юк. Миңа бу хәл турында хәтта хәбәр дә итмәделәр. Игорь Аркаев яшәгән йортка хезмәт күрсәтүче Жилкомсервис идарә итүче оешманың генераль директоры бурычның пенсиядән алынып калуын законлы чара дип аңлата. Аның сүзләренчә, коммуналчылар Иратка берничә тапкыр әҗәтен капларга тәкъдим иткән. 14 елның октябрында, значит, bu кеше судка берилген. Аның квартплаты буенча бурычы 19585 сум. Значит, раз инде менә бу суд карары үтәлми икән, судебный приставлар бу карарны җибәргәннәр пенсия фондына, и шуларга аңардан пенсиядан инде тотылып барыла. Бурыч капланганнан соң пенсия фонды шәһәрдәшнең исәп-хисап счетыннан акчаны идарә итү компаниясенә күчерүне туктатачак. Чараның законлы булуын бәйсез юрист та дәлилли. Согласно части 2 статьи 99 Федераль законның 99-нчы маддәсе нигезендә суд приставлары бурычлы кешенең киременнән 50%-ка кадәр суммасын тотып калырга хаклы. Бу пенсиягә дә кагыла. Бу очракта карар чыгарган судка пенсионер гариза белән мөрәҗәгать итә ала. Нәтиҗәдә бурычны каплау өчен тотып калынган сумманың күләмен киметергә мөмкин. Айгөл Инусова, Гөлназ Хәсәнова, Илнат Харисов, Яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Алга таба безне реклама чыгарылышы көтә, ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк. Чаллы ТВ телеканалыннан аерылмагыз, безнең белән бергә калыгыз. Быел 7 җир асты юлы төзекләндерергә тиеш. Әлегә эш бер урында, мәктәп тукталышы янында кайный. Ремонт барышы белән хәбәрчебез кызыксынды. ДЦП диагнозы куелган 25 нәни шәһәрдәшебез диңгез буенда тернәкләндерү курсы үтәчәк. Алар бүген Евпаторияга китте. Балаларны затуда Ләйсән Ханова катнашты. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә жырлыйсы жырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Салахов. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19. Сез яңалыклар программасын карыйсыз, дәвам итәбез.
Быйыл барлығы жерде жер асты юлы түзіклендірілге тиеш. Әлегі іш бір орында мәктәп тоқталышы янында ғайны берді ремонт 2 ай элек башланған еді. Мәктәп тукталышындагы жер асты юлы бик начар хәлдә. Косметик ремонт белән генә шикләнеп булмас иде. 2 ай эчендә 15 тонна төзелеш чүп-чары чыгарылган. Бу әле соңгысы булмаячак. Бирдә тулысынча электр яктылыгын түбәнә алыштырачаклар. 2 выхода уже почти готовы. Кириш чыгу юллары да әзер дияргә була. Аларны штукатурладык. Аннары соң идәннәрне алыштырачакбыз. Баскычларны плита белән түшибез. Аннары буяуга күчәчәкбез. Әлеге жер асты каршы якка чыгуның бердән-бер юлы. Шуңа күрә ремонт вакытында ул ябылмый. Үтеп китеп баручылар арасында төрле кешеләр очрый. Төзүчеләр шәһәрдәшләрдән сабыр булуларын сорый. Эшләгәндә монда мәшәкатьләр күп тудыралар инде кешеләр. Кайсы берсе кычкырып китә, кайсы берсе ремонт ясыйлар дип әйтәләр, әйбәт. Бүген без канәгать булмаучыларны очратмады. Күпләр киресенчә ремонтны хуплый, әмма тиз бетүен тели. Нормально все. Все нормально. Барысы да яхшы, без инде яләштек. Давно пора его. Күптән бу ремонтка тотынырга кирәк иде. Ничә тапкыр бу җир астына су үтте бит. Ремонт әлбәттә кирәк. Үзе безгә йөрергә яхшырак булачак. Җир астын төзекләндерү 70%-ка төгәлләнде. Тагын ай ярым вакыт кирәк булачак дип подрядчы оешма вәкилләре. Җир асты юллары автомобиль юллары предприятиесе карамагында. Башка объектларда төзекләндерү кайчан башланыр, төгәл вакытлары билгеле түгел. Әлегә подрядчы оешмалар белән килешү төзибез дип белдерде предприятие җитәкчелеге. Фарида Сабирҗанова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. 39-13 йортында яшәүчеләр бирешергә теләми, алар үзләренең скверлары янында кисү турларын дәвам итә. Бирдә төзелеш башланганга күрә агачларны кисәргә туры киләчәк төзүчеләр казыклар утыртып койма тергезергә башлаган, әмма эшләрен дәвам итәргә яшәүчеләр камачау итә. Алар үз куллары белән утырткан агачларның юк ителүен теләми. Башкарма комитеты да төзелешне туктату ягында тиздән бу вакытта карар чыгарылырга тиеш. Республикада чәчү эшләре 90%-ка башкарылган. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов язгы кыр эшләрен 15 майга кадәр тәмамларга тырышачакбыз дип белдергән иде. Әмма һава торышының тотрыксыз булу аркасында чәчү кичектерелеп торды. Тукай районы буенча 50 000 гектар җирнең 80% эшкәртелгән, бодай, арыш һәм башка төп культуралар утыртылган. Хәзерче көндер кукуруз, рапс чәчәсе генә калган. Авыл хуҗалыгы белгечләре бу атнада чәчүне тәмамлап, сабан туена әзерләнә башларга ниятли. 26 яшьлек чалы егетен наркотик матдәләр белән тоткарлыйлар. Әлеге хәл кичә кичке 9-да була. Автомобиль эчендә шикле тоелган ир егетне полиция хезмәткәрләре сораштыра башлый. Егет үзе дә яхшы гына наркотик кулланган булып чыга. Өстәвенә качып калырга теләгән төргәге дә булуы ачыклана. Егет бирешергә теләми, ушына йомарлап тоткан наркотик үлән салынган төенчеген алыр өчен хукук сакчыларына шактый тир түгәргә туры килә. Держите, кто следующий? Кто там? Вот смотри. Видите, да? Да. Давай шпинты. Пакет. Сейчас второй палец освобожу. Вон, видите, выпало, да, у него с рук? Көнкүреш эш кораллары белән һөҗүм итеп, җәяүлене талый 44 яшьлек Ират напильник һәм итне тапалау өчен кулланыла торган чүкеч белән коралланып, аулак урында җәяүлегә һөҗүм иткән. Ул кәрәзле телефон һәм 2050 сум акчаны талап кача. Зыян күрүче чиратында югалып калмый, тиз арада хукук сакчыларына хәбәр итә. Җинаятьчене кайнар эзләр буенча 50-12 йортында тиз арада тоткарлыйлар. Диңгезгә дәва эзләп, бүген ДЦП диагнозлы куелган 25 бала Кырымга санаторийга китте. Алар Йорым утрауның көнбатышында иң ире балалар курорты исәпләнгән Евпатория шәһәрендә терлекләндерү курсы үтәчәк. 12 көнлек юллама балаларга һәм бер озатучыга бушлай бирелә. Чыгымнарны ДЦПлы балалар хәйрия фонды финанслый. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 4 яшьлек Камиләне бер урында туктатып торып булмый. Кыз да, әнисе дә, аларны озатырга килгән әбиләре дә дулкынлана. Бу Евпаториягә икенче тапкыр җыенулары. Узган ел санаторийга үз хисапларына барганнар. Камиләгә тумыштан церебраль паралич диагнозы куелган. Ул 6 айдан 800 граммлы булып дөньяга килгән. Гаиләнең бөтен теләге баланы сәламәт итеп күрү. Мин озатырга килдем. Анагымны кызым белән бергә Евпаториягә әзрәк ял итәргә, сәламәтләнеп кайтырга бик озак бик күп лечениялар кичерделәр. Камиләгә бик өметләнәбез инде, йөреп китәр дип. Хәзер менә әкренләп бер кулга тотынып йөри башлады инде. Алдагы көндә лечениялар шулай
дәвам итә булса, аякка басыр дип өметләнәбез. Балага диңгез бүләгит Сыпылы балалар хәйрия фонды бу акцияны инде 2009 елдан бирле оештыра. Белгечләр әйтүенчә, диңгез буенда тернәкләндерү курсы үткәннән соң авыру балаларның сәламәтлеге күзгә күренеп яхшыра. Мышцаны тонуслары кими, балаларның йөрүе яхшылана, һәр бик әйбәт диңгез суында йөзү балалар өчен дә уңай, аларның үсешләре өчен уңай. Аннан соң климат алмаштыру, табигатьне алмаштыру, ата-аналар белән бергә ял итү, аларның эмоцияларын да байыта, аларның психик яктан да үсешләре яхшылана. Балалар башта Симферопольга очачак, аннары аларны автобуслар белән Евпаторияга илтәчәкләр. Бүген төнге 11 тирәсендә шәһәрдәшләр инде санаторийда булырга тиеш. Юллама авыру балаларга бушлай бирелгән. Путевка приобретается фондом. Юлламаларны бер озатучы һәм бала өчен фонд хисабына алдык. Әгәр башка гаилә әгъзаларының да бергә барасы килә икән, аларга да безнең санаторий белән килешү нигезендә юлламаны көненә 1000 сум исәбеннән генә алу мөмкинлеге бар. Бүген дә Сыпылы балалар фондында 350 нәни шәһәрдәш исәптә тора. Санаторийга бару өчен инвалидлык расланган булу һәм самолет поездда йөрү рөхсәт ителү кирәк. Көзгә фонд тагын 80-гә якын балага санаторий бүләк итәргә планлаштырыла. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Соуп қайтырлар деп шанып қалабыз. Әбіз дәуем етәбіз. Бүгін музейда түн деп исемләген халықара акция күні. Бұл күнде экспонатлар, картиналар білен танышырға тілеушілер кіру үшін ақша төлеми. Барлық экскурсиялар бұшлай ұйыштырыла. Картиналар галереясы һәм музейлар қонақтарға ғадәти болмаған программа тәқдим ете. Ойыннар, концертлар һәм түрлі бәйгелер, қызықлы мастер-класслар қаралған. Біз жерларда тыңларға булдык һәм бик матур әдәби музыкаль кичә үткәрергә уйлыйбыз. 13 ел буена билгеле төрле күргәзмәләр күрсәттек без. Шушы музейлар көнендә ул инде зур музейлар турында да сөйләү, коллекционерлар турында да сөйләү. Шолы картиналар галереясы үз эшен көндезге сәгать 12-дә башлап җибәрде. Ул кичке 10-га кадәр эшләячәк. Ә шәһәр тарихын өйрәнү музее ишекләре кичке сәгать 5-тән алып төнге 11-гә кадәр ачык. Биредә 40-нчы еллар модасы күргәзмәсе, мастер-класслар, комнан картиналар иҗат итү, мобиль планетарий, багулар оештырылачак. Эш атнасының беренче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Мин Румил Карамиев сезнең белән саубуллашам. Ә иртәгә Чаллы ТВ каналында һичшиксез очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.